Авыл хуҗалыгы кеше тормышында аерым роль уйный. Ул бөтен илне яшелчә, ит һәм башка күп нәрсәләр белән тәэмин итә. Аларның эше бик авыр. Шуңа күрә мин аларның хөрмәтенә видео төшердем. Бу видео фермерга Фатхуллин Айназ Гыйльван улына багышлана. 2012 елда 31 июньдә ул үзенең эшен башлый. Башлангыч фермер диелгән конкурста катнаша һәм $500 000 грант ала. Үз кесәсеннән дә 2 миллион акча кертә. Ачы авылы янында җир алып, зур һәм яхшы ферма төзи. Башта зур керемнәр булмый, ләкин Айназ бирешми. Хәзер аның 250 сарыгы бар. Шуларның 100дән артыгы аналык терлекләре. Алар Эдельбай токымы. Бу токым күп сөт һәм күрдүк бирә торган сарыклар. Дүрт аты бар. Ләкин Айназ аларның үрчетүен дәвам итәргә җыена. Үзенең малларын Айназ туклыклы һәм табигый ашамлыклар белән генә сыйлый. Тагын 230 гектар җире бар. Бу кырларда Айназ бодай, солы үстерә. Шулай ук печән җыя. Эш бөтенләй җиңел түгел. Җәй көне эш аеруча авыр. Көннәр һәм төннәр эшкә китә. Хайваннарның артыннан җыештыру, ашату һәм аларны көтү бик авыр. Әле кырларда да эш бар. Язның бер көне ел туйдыра дип тикмәгә әйтмиләр. Аның гаиләсе кирәк булганда булышырга тырыша. Балалары сарыкларны көтә, ә әниләре өйдә тәмле ризыклар пешереп көтеп кала. Әйе, эше бик авыр, ләкин Айназ көчле һәм түземле кеше. Ул Пәйгамбәрнең саллаллаһу галәйһи ва сәллям сарык тоткан кешегә бәрәкәт иңә дигән сүзләрен гел истә тотып хуҗалыкны алып бара.